этот день начинаем с наших приятных поздравлений. Валентина Лукьяновна. Да. Не так долго. Да. Чак-чак на стол. Здравствуйте. Привет. 100 яшьлек туган көнендә Бөек Ватан сугышы ветераны Валентина Лыкова чәчәк бәйләмнәре бүләкләр җылы котлаулар кабул итә. Район башлыгы ветераннар советы һәм башка бик күпләр изге теләкләрен юллыйлар. Война не женское лицо у нее, но вы показали вместе в строю с мужчинами, защищали Родину. И они говорят, мы также завоюем эту победу. Спасибо вам. Возможность еще раз вам поклониться. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин һәм Олег Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов котлауны видео язма аша юллаганнар. Депутатлар ярдәмчеләре Валентина Лукьяновнага истәлекле бүләкләр тапшырып гомер бәйрәме белән кутладылар. Бөек Ватан сугышына ул шәфкать туташы булып алына. Меңләгән яралыга икенче гомер бүләк итә. Бүген ул 3 кызы, 9 оныгы, 21 оныкчыгы кадер хөрмәтендә яши. Она у нас в здравом уме, в хорошей памяти. Она у нас читает, кроссворды разгадывает. Вот только сейчас вот немножечко стала чуть-чуть вот путаться в этот сам. А так нет, она у нас молодец. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаеклы шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилә Берханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.